الحمد لله الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن والذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмде сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, шушы мөбарәк Бәйтуллаһ, Аллаһның йорты мәчеткә хушбуйлар сиртеп, гаиләсе белән хәерләшеп, шатлык белән, шушы сөенеч белән килгән газиз кардәшләрем, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөбарәк булсын гаетләребез. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Аллаһ субхана ва тааля җөмһүриятебезгә хәерле иминлекләр бирсен. Дәвам иткән сугышлар тиз көннәрдә бетеп, Аллаһ Тәгалә җөмһүриятебезгә, бөтен илебезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп әйләсен. Җөмләбезне төрле бәла-казалардан, хәвеф хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, ачлык хәсрәтләреннән, башка төрле фетнәләрдән, зәхмәтләрдән, сихерләрдән, колдуннардан, көнләшүчеләрдән Раббым үзен сакласын. Дога, дога гыйбадәтнең җелеге. Дога мусульманнарның коралы. Әйе, молитва это оружие мусульманина. Әйе, менә шушы дога белән бүгенге көндә илебездә тынычлыкны саклыйбыз. Аллаһ субхана ва тааля киләчәктә дә җөмһүриятебездә шушы тынычлыкны сакларга, үзебезнең түрәләребезгә хикмәт бирсә иде, сабырлык бирсә иде, эшләрендә уңышлыклар бирсә иде. Безгә дә Аллаһ субхана ва тааля шуларга ярдәмче булып, киләчәктә шушы Аллаһның рәхмәте белән җөмһүриятебездәге шушы иминлекне, тынычлыкны сакларга Аллаһ насыйп әйләсә иде. Әби-бабайларыбызның әйткән сүзләре бар. Әйе, алар әллә ни күп дога белмәсәләр дә, алар үзләренең ана телләрендә, И Раббым, сугыш белән ачлыктан сакла безне, дип дога кылалар иде. Карагыз, сугыш белән ачлык. Әйе, әгәр дә сугыш булса, ул вакытны изгелек тә эшләп булмый. Ачлык булса, ул вакытны ураза да тотып булмый, башка төрле изгелекләр дә эшләп булмый. Иң куркыныч нәрсә ул да сугыш белән ачлык. Шуның өчен калга, шушы әйберләр булмаса, калганын табып була, эшләп була, сатып алып була. Аллаһ субхана ва тааля киләчәктә дә җөмһүриятебезне сакласа иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бүген бик зур бәйрәм. Бүген Корбан бәйрәме. Корбан дигән сүз ул каруба якрубу дигән фигыльдән алынган, глаголдан алынган Аллаһга якын булу. Әйе. Төрле юл белән Аллаһга якын булырга тырышабыз. Изгелекләр эшлибез, намаз укыйбыз, әти-әниләребезне хөрмәт итәбез, башка төрле башка төрле фарызларыбызны эшлибез. Нәрсәгә? Аллаһ Тәгаләгә якын булырга. Приближение пути к Аллаху. Ничек итеп Аллаһыга якын булырга тырышабыз? Һәм менә корбан дигән сүзнең мәгънәсе Аллаһыга якын булу. Ничек? Ибраһим галәйһиссәлам аны Библиядә урыслар, башка милләттәге кешеләр Авраам диләр. Әйе, Ибраһим галәйһиссәламны Аллаһы Тәгалә зур сынау белән сынады. Испытал великим испытанием. Нинди сынау? Безгә иң газиз Иң кадерле нәрсә ул нәрсә безнең өчен? Әйе, әти-әни кадерле. Чөнки без үзебез әти-әни булганнан соң безнең балаларыбыз була. Менә шушы балалардан да кадерлерәк нәрсә юк. Бәгырь җимеше дип әйтелә ул кайбер җирдә. Бәгырь җимеше. Шушы Ибраһим галәйһиссәламнең картаймыш көненә кадәр баласы булмады һәм дә сорады, И Раббым, әгәр дә миңа бала бирсәң. Карагыз, ничек сорый Аллаһ Тәгаләдән. Сора белер, сорый белергә дә кирәк. Кайбер вакытны сораган вакытта уйларга ничек сорыйсың? Әйе, әгәр дә миңа угыл бара бирсәң, әгәр дә миңа бер бала бирсәң, малай бирсәң, мин хәтта ул баламны синең юлыңда корбан итергә дә готов принести к тебе жертву, әгәр дә если ты мне дашь сына дип. Әйе, Аллаһ Тәгалә бирде. Картаймыш көнендә Аллаһ Тәгалә бирде. Кемдер уйлый, менә мин карт инде хәзер минем балам булмас. Минем хатыным картайды инде, минем бала булмас. Юк, тарихта, тарихта карт хатыннар да бала тудылар. Тарихта анда 70-80 яшьлек бабайлардан да балалар булдылар. Шуның өчен Аллаһыдан ихлас белән сорарга кирәк. Менә шушы Ибраһим галәйһиссәламнең Аллаһ Тәгалә җибәрде бала Исмаил. Исмаил диделәр. Әйе, җибәрде һәм дә шушы бала, шушы балага төрле-төрле фәтвәләр буенча каядыр 12, 13 ме, 13, 14 ме яшь булган вакытта, бала, малай кеше 13, 14 яшь вакытта, карагыз, ул нинди, ул үсә, матурлана, гыйлем ала, укый, әти-әни ди, янында уйнап йөри, эшли, эш кушсаң эшли. Әйе, шушы 14, 15, 16 яшьтәге баладан да кадерлерәк газиз нәрсә юк. Менә шушы бала шушындый яшькә җиткәч, Аллаһ Субхана ва Тааля исенә төшерде. Теге онытты инде Аллаһ Тәгаләгә әйткән вәгъдәсен. Забыл то, что обещал Всевышнему, что принесу в жертву сына, если ты мне его дашь. Аллаһ Субхана ва Тааля шушы Ибраһим галәйһиссәламны сынады һәм дә исенә төшерде. Исеңдәме син вәгъдә иттең? Менә балаң үсте. Карагыз, Ихласы, искренность этого человека, этого пророка, искренность этого младенца, шушы сабый бала, булачак пигамбәр Исмагыйль, әйе, әтисе әйтте, мин вәгъдә иттем Аллаһыга, әйдәгез, мин сине бер җиргә алып барам. Әйтмәде, мин сине суям дип. Һәм дә әнисенә әйтте, хәзерлә баланы. Баланы хәзерләделәр, матур киемнәр киерттеләр. Һәм бу Исмагыйль белде аны кая алып барасын. Аллаһ Тәгалә аңар ирештерде, дал ему знать, куда его отец поведет. Һәм дә шушы баланы бәйрәмгә алып барган шикелле алып баргач, Мина тавына, әйе, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы әле дә Аллаһ Тәгалә сыный. До сих пор Аллаһ испытывал. Әйе, нәрсә ди? Әйе, Шушы балага әйтергә мәҗбүр булды. Улым, мин Аллаһыга вәгъдә иткән идем сине чалырга, корбан итергә, һәм дә шушы вакыт килеп җитте, и бу баланың әйткән сүзен карагыз. Юк, әти, дип җыламады. Әйе, ярар инде, әйтсәң әйттең, хәзер бит инде, менә мин булдым бит инде, димәде. Нәрсә диде? Я әбәти игъмәл ма ту'мар, иф'аль ма ту'мар, сатаҗидуни инша Аллаһу минәс сабирин. Я газиз әтием, Нәрсәне Аллаһыга вәгъдә иткән бирсәң, шуны эшлә. Сатаҗидуни инша Аллаһи минәл сабирин. Иншалла мине сабыр итүчеләрдән табырсың. Найдешь меня из терпеливых, делай то, что Всевышний повелел, делай то, что ты обещал Всевышнему. Карагыз. Әгәр дә шул вакытны Ибраһим галәйһиссәлам, Исмагыйл галәйһиссәламны суйса, бу ислам дине дөрес дин булмас иде. Бу кан түгә торган дин булыр иде. Әйе, бу кровожадная религия была бы нашей религией, если тогда Ибрахим, алейхиссалям, зарезал бы своего сына. Әйтерләр иде, это что за религия? Карагыз, Аллаһ Субхана ва Тааля шушы кешеләрнең, шушы пәйгамбәрләрнең аларның иманын сынады. Испытал веру во Всевышнего, и когда тот готов был принести в жертву своего сына, и когда сын готов был подставить свою шею для того, чтобы его принесли в жертву, Аллаһ Тәгалә шушы пычакны үтмәс итте һәм күтәр башыңны диде. Пәйгамбәребез башын күтәрде, Мина тавыннан кара тәкә килеп чыкты. Вот шушы корбан. Әйе, без дә кайбер вакытны балаларыбызны, хатыннарыбызны, малыбызны, үзебезнең йортларыбызны, машиналарыбызны, байлыкларыбызны, әйе, Аллаһ Тәгаләдән артыграк сөябез, яратабыз. Намазыбызны калдырабыз, уразабызны тотмыйбыз, башка төрле изгелекләр эшләмибез, әти-әниләребезне онытабыз, өйләнгәч, кияүгә чыккач, балалар булгач, әйе. Ә карагыз, бу хәтта баласын да Аллаһ ризалыгы өчен корбан итергә хәзер булды. Я әбәти игъмәл мә ту'мар, сатаҗидуни инша Аллаһу минәс сабирин. И әтием, нәрсә Аллаһ кушкан булса, шуны эшлә, мине сабыр итүчеләрдән табырсың. Бу Ибраһим галәйһиссәламнең кыйссасы, ләкин аннан да алданрак. Ибраһим галәйһиссәлам үзе сабый бала булган вакытта, анда да бик зур сынау булды. И тогда было великое испытание для этого пророка. Әйе, ул вакытны нәрсә иде? Ибраһим галәйһиссәламнең әтисе үзе потларны ясап йөри иде. Делал идолов из камней, из дерева. Отец Ибраһима, алейхиссалату вассалам. Әйе, һәм шушы потларны, шушы сынымнарны базарда сатып йөриләр иде. Нәрсә дип әйтәләр иде? Менә бу иләһ, менә бу Аллаһ, вот это божество, вот это божество. Бүген дә кайбер илләрдә, әйе, буддистларда булсын, башкаларда булсын, нинди генә кыяфәттә ясап куймыйлар ул үзләренең иләһларын, үзләренең пәйгамбәрләрен, үзләренең фәрештәләрен. Ә безнең ислам динендә бернинди рәсем юк. Безнең ислам динендә рәсем хәтта хәрам. Өйдә рәсем тоту, сыным тоту хәрам, чөнки тора-бара бәндә шушы рәсемгә, шушы э, сынымга табына башлый. Шушы Ибраһим галәйһиссәлам кечкенә карап йөри, әтисе аның шушы потларны ясый, делает вот этих идолов и продает, и тогда подумал, подожди, не может быть вот это божество. Бу илях була алмый. Бу великий, могущественный э, какой-то творец була алмый бу потлар. Әйе, бара эзләнә башлый. Карый йолдызларга, йолдызларга карый да, менә бу йолдызлар, алар якты. Әйе, менә шушыдыр Аллаһ, шушыдыр иләһ. Йолдызлар сүнә, ул вакытны ай чыга. Ай йолдызлар түгел, айдыр шушы иләһ, айдыр божество диләр. Юк, ай югала, кояш чыга. Ә йолдыз да түгел, ай да түгел, менә иң якты, иң эссе, иң зур, әйе, бу кояш будыр иләһ дигән вакытта кояш та югала. Шуның моның соңында нәрсә ди? Ваҗҗаһту ваҗһи лиллази фатара ас-самавати вал арда ва ма кунту минәл кафирин. Үземнең йөземне юнәлдердем. Менә шушы йолдызларны, айны, кояшны яраткан, то, что сотворил и солнце, и луну, и звезды, и всю вселенную, я подчиняюсь только этому Господу, дип Ибраһим галәйһиссәлам инанды. Сабый бала уйлап йөрде. Ә без хәзер 40 40 яшькә җитеп тә, 60 яшькә җитеп тә уйламыйбыз, фикерләмибез. Айга карамыйбыз, йолдызга карамыйбыз, диңгезләргә, елгаларга, тауларга карап фикерләмибез. Тукта әле, природа создана дип кенә әйтәләр. Болай бит не может быть. Үзеннән үзе була алмый. Ай да чыгып тора, кояш чыгып тора, яз килеп тора, җәй әйләнеп тора, көзләр килеп тора, кар ява. Әйе, шушы нәрсә белән кемдер хөкем итәргә, кемдер идарә итәргә тиештер. Кто же должен и управлять вот этой природой? Что же это такое дип, кайбер бәндә әле дә уйламый. Ибраһим галәйһиссәлам шулай итеп Аллаһны үзе тапты. Сабый бала Аллаһны тапты, нашел Господа, нашел Творца һәм нишләде? Әтисе шунда сатып җөргән потханага керде дә, И шушы бөтен потларны балта белән чапты. Агачтан потларны чабып юк итте. Һәм зур балтаны балтаны потның зур потның кулына тоттырып куйды. Култык астына тыгып куйды. Иртә белән килсәләр, бөтен потлар җимерелгән. Ие, все идолы сокрушены, сломаны, разбиты. Кем моны эшләде дигәч, ә, Ибраһим. Ибраһим бездән көлеп йөри иде. Ибраһим монда э, шулай итеп йөри иде, бездән мыскыл итеп йөри иде. Ул эшләгәндер моны дип, Ибраһим галәйһиссәламне шуның өчен утка ташларга булдылар. Готовы, приготовились для этого Ибрахима, Авраама, э, его бросить в огонь. Не просто в огонь, а сделали огромный костер, и вот в этот костер его бросили. Не бросили, готовы были бросить. Приготовились бросить его, но Ибрахим, алейхиссалату вассалям, шул кадәр Аллаһыга инанды, шул кадәр иманы көчле булды, до того уверовал во Всевышнего и в его помощь, его могущество, что он не боялся никого, кроме Всевышнего. И сказал, что «Хасбуналлаху ва ни'маль вакиль, ни'маль мауля ва ни'маль насир». Нәрсә дигән сүз? Миңа Аллаһ Тәгалә җитә. Достаточно мне Всевышнего. Беркем дә кирәкми миңа. Мин тегеннән дә ярдәм сорамыйм, атамнан да сорамыйм, президенттан да сорамыйм, мөфтидән дә сорамыйм, анда теге байдан да сорамыйм. Хәсби Аллаһ, миңа Аллаһ Тәгалә җитә. Вә нигъмәл вәкил, нинди күркәм ярдәм итүче зат ул, дип Аллаһ Тәгаләгә эшен тапшыра. Шул вакытны Җабраил галәйһиссәлам килә. Иң зур фәрештә Җабраил галәйһиссәлам килә, әйтә, әйдә, сора, мин сиңа ярдәм итәм, дигән вакытта, әмма минкә фәлә вә әмма миналлаһи фәбәлә. Я, Җәбраил, синнән генә булса, ярдәм кирәкми. Синнән дә олырак, олырак булган зат Аллаһ бар. Әйе, Аллаһ ярдәм итәм дисә, ярдәм итә, синнән ярдәм кирәкми. Аллаһ ярдәм итсә, ярдәм итә, диде. Моның соңында аны ташладылар. Ташладылар шушы утның уртасына һәм дә Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның фазлы бәрәкәте белән шушы янган ут, вот это огонь, огромный огонь, пепелище превратилось в сад. Не сказка это. Это есть и в Библии, это есть и в Англии, это есть в Торе, и в Коране. Әкият түгел бу, моңа ышанырга кирәк. Шуның өчен бәндә, әгәр дә эшен Аллаһыга тапшырса, Аллаһ Тәгаләдән генә сораса, Аллаһ Тәгаләгә таянса, Аллаһ Тәгалә һәрбер авыр вакытларында аны саклый. Мән яттакиллаһа яҗгал ләһу махраҗа ва ярзукһу мин хайсу ла яхтасиб. Кем дә кем Аллаһ Тәгаләгә чын ихлас белән, иман белән ышанса, Аллаһ Тәгалә иң авыр хәленә төшкәч бәндә аны саклый торган була. Ва ярзукһу мин хайсу ла яхтасиб. Ризык каян алыйм икән, нәрсә ашыйм икән, нәрсә ашатыйм икән дигән вакытта Аллаһ Тәгалә ул бәндәгә уйламаган җирдән ризыклар бирә. Карагыз, ничә миллиард халык бар. Субханалла, Аллаһ Тәгалә һәрберсенә дә ризык пропитаниене биреп тора. Әллә нинди бөтенләй булган тунеядец, исерек, наркоман да анда үлеп ятмый ачлыктан, кем булса да килеп аңар ашата. Үзенең приютлары бар, үзенең больницалары бар, үзенең башка төрле реабилитационный центрлары бар. Әйе, Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирә, туктале, бәндә аңламасмы, туктале, дөрес юлга басмасмы, туктале, тәүфикка килмәсме дип Аллаһ Тәгалә ул бәндәне сыный торган була. Һәм дә без, әлхәмдүлилләһ, менә хәзер сәгать өч, дүртенче ярты, без җыкларга тиеш идек. Җылы түшәкләрдә хатыннарыбыз янында, балаларыбыз янында калырга тиеш. Юк, без гаеткә килдек. Юк, без намазга килдек. Шуның өчен дә без үзебезне бик бәхетле кеше дип саныйк. Менә шушы Ибраһим галәйһиссәламне Аллаһы Тәгалә сынады да һәм әйтте, чал менә бу корбанны. Иманыңны белдем. Я поверил в твою богобоязненность, в твою любовь ко, ко мне. Менә бу сарыкны суй дип Аллаһы Тәгалә шушы шул вакыттан бирле Бу пәйгамбәребезнең тарихы түгел, Мөхәммәд галәйһиссәламнең тарихы түгел, Иисус Христос, Гыйса галәйһиссәламнең тарихы түгел, Ибраһим галәйһиссәламнең тарихы. Шул вакыттан бирле без моны бәйрәм итәбез. Моны еврейлар да, урыслар да бәйрәм итми, без бәйрәм итәбез, мусульманнар. Һәм дә бүгенге көндә яныбыздагы яшәгән марҗа да, яныбыздагы яшәгән урыс та с праздником вас ди. Һәм без үзебезнең корбаныбызны чалганнан соң, үзебезнең якын күршеләребезгә дә, башка милләттәге, башка диндәге кешеләргә булса да, әзерәк кенә булса да шуны итне кертәбез, авыз итегез, попробуйте, вот это наш праздник, угощение дип аларга. Алар с удовольствием алалар. Әллә нинди бай кеше булса да ала да әйтә, даже когда я варила или варил вот это суп, мясо, то даже запах был совсем другой, диләр. Әйе, кемдер жәлли сарыклар суела, тегеләй әйтә, җәмәгать, бүгенге көндә шушы суелган сарыклар булсын, сыерлар булсын, дияләр булсын, алар берсе дә әрәм булмый. Кайбер илләрдә, Африка илләрендә, Суданда, башка төрле бүгенге көндә Газзада, Газзада, бүгенге көндә Ливанда, Ливанда күпме мохтаҗлар бар. Бүгенге көндә менә шушы чалган тонналап-тонналап итләрне туңдыралар да, шунда җибәрәләр. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә мәчетләребездә чалалар да, исемнәрне әйтәләр дә, ай, кемдер әйтә, миңа аның эчтән бер өлеше генә кирәк. Ә кемдер әйтә, миңа берсе дә кирәкми, миңа аның нәрсәсе кирәк? Миңа аның әҗере, савабы кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте Коръәндә, "Лән яналуллаһу лухумуха ва ла димауха, валакин яналу таква минкум." Шушы корбаннар чалу белән корбанның аның ите дә, сияге дә, мае да, җоны да, каны да Аллаһга ирешми. Ни жир, ни кровь, ни мясо, ни кости, ничего не доходит до Всевышнего. Что доходит до Всевышнего? Твое, твоя богобоязненность, Аллаһыга булган мәхәббәтең. Менә бәлки шушы корбан, башка изгелекләребез булмаса да, башка яхшылыкларыбыз булмаса да, менә шушы корбан безне Иң авыр вакытта кыямәт көнендә җәһәннәм утыннан саклап һәм әбиләр әйткәнчә, миңа кечкенә вакытта әби әйтә иде, менә бу чалган корбанның өстенә утырасың да, и сират күперенә рәхәтләнеп шунда чабып үтеп китәсең. Бәлки шулайдыр. Әйе, бер уйламагыз, ниндидер әз изгелек эшләдем дип. Никогда не говорите, что я маленькую такое благое дело сделал. Может, вот это маленькое благое дело нас сохранит от больших бед, от огня Всевышнего. Алла сакласын. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, үзебезне бик бәхетле кеше итеп саныйк. Бүгенге көндә хәзер менә мәчеттә кайтабыз да, күбебез корбан чалабыз. Корбан чала алмаган кешеләр башка төрле изгелекләр эшлиләр. Кичә ураза тоттык. Карагыз әле, моннан бер 40-50 ел элек, әйе, бер генә мәчет Мәрҗани мәчете иде. Бабайлар шунда, бабайлар шунда җыелалар иде. Мин менә бу малай шикелле кечкенә 10 яшьлек, 9 яшьлек вакытта мәчеткә килсәм, миңа әйтәләр иде, бар буталып йөрмә монда. Чё ты здесь ходишь? Буталып йөрмә. Ул вакытны партком, горком, әйе, әйе, Алар язып торалар иде, кем килде, кем чыкты, кем намаз укыды, кем кем ураза тотты, кем никах укытты. Әйе, күпме, күпме анда команда эшли иде, күпме компания эшли иде шушы динне бетерергә, религия опиум для народа дип, шушы динне бөтенләй юк итәргә телиләр иде. Субханалла. Шушы кешеләр үзләре бүген мәчеттә. Шушы кешеләрнең балалары, оныклары бүген безнең менә монда. Нәрсә дигән сүз? Вә җаәл хакку вә зәһәкәл батил, иннәл батилә кәнә зәһука. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтте, хаклык килде. Истина пришла. Вә зәһәкәл батил, ялган качты. Вранье сбежало. А я религия опиум для народа, зачем вы мутите голову этим молодым дигәннәр иде. А бүген менә шушы молодые, менә бу яшь кешеләр, диндәге булган кешеләр, алар иң прогрессивный, перспективный. Ә кем диндә юк, алар бүген Алла сакласын, әнә төнлә белән э, публичный домнарда әллә каядыр йөриләр. Наркоман булып йөриләр. Әйе, динне нәрсә икәнен белмиләр. Әти-әнигә хөрмәт нәрсә икәнен белмиләр. Әйе, олы кешеләргә хөрмәт нәрсә икәнен белмиләр. Һәм шушы гаиләләр үзеннән-үзе бер ике нәселдән соң юк була. Юк була. Кем төрмәдә, кем үлгән, кем 40 яшькә хәтлек җитмәгән. Ә менә шушы динле гаиләләр, намазлы гаиләләр, алар әкренләп, әкренләп, юк акчалар белән йортлар салып, юк акчалар белән анда маллар җыеп, таралып, үрчеп, әйе, әйтәләр, че вы нищету разводите? Бер семьяның дүрт баласы булды да, бишенчесе булырга тора. Күршеләре огромный коттедж, огромный вилла, ике генә балалары бар, алар да, Алла сакласын, тунеядецлар, көләләр тегеннән. Вот они опять в роддом пошли нищету разводить. Үтә бер ун-унбиш ел, тегеләр, сөбханалла, тегеләр тәртипле, әдәпле, әхлаклы булып балалар үсеп, әйе, тегендә эшләп, монда укып, зур кешеләр булалар. Ә менә бу алардан килгәннәре картаеп, аларның балалары су бирергә дә кешеләре калмый. Нәрсә дигән сүз? Менә Аллаһ тәртибе, Аллаһның тәрбиясе, дин тәрбиясе һәм динсез булган тәрбия дигән сүз. Мөхтәрәм газиз кардәшләр, Бүген озак сөйли торган вакыт түгел. Бүген сөенә торган вакыт, бүген нәрсә? Бүген бәйрәм. Ләкин менә монда яшьләр бик күп, шуның өчен бер кыска гына пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадисен әйтеп, аннан соң хөтбәгә керешәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам әйтте: "Саб'атун юзиллухумуллаһу фи зиллихи яума ла зилла илля зиллуху." Җиде төрле кеше. Ул хәдисне сез ишеткәнегез бар, әмма ләкин искә төшерергә кирәк. Есть семь категорий людей, которых Всевышний возьмет под свою сень. Бернинди күләгә булмаган вакытта, менә сәгать 12-дә 30 градус эссе булган вакытта, Син урамда, әле ярый монда гына, әле каядыр Мәккәдәме, Мәдинәдәме, анда Эмираттамы, бернинди тень, сень юк. Әйе, тып-туры кояш карый, 40 градус эссе, кая барасың? Каядыр агачы да юк, машинасы да юк, коймасы да юк, булса да кояш тып-туры карый. Менә пәйгамбәребез әйтте, җиде төрле кешене Аллаһ Тәгалә үзенең күләгәсе астына возьмет под свою сень, семь категорий людей. И менә уйлыйк, без монда бар микән? Сейчас про меня скажут или нет? А я беренчесе кем? Имамун адилун. Гадел имам. Имам дигән сүз бу чапан чалма кигән, әйе, минбәрдә басып торган мулла гына түгел. Имам дигән сүз, әмәмә дигән сүз, алдан баручы. Ул начальник, ул директор, ул президент, ул анда капитан, ул анда командир. Менә алдан барып үзләренең артыннан кешеләрне алып барган кешеләр, человек, который ведет, начальник, әйе, который впереди всегда стоит, который всегда ответственность на себя берет, ул кеше нинди булырга тиеш? Гадел булырга тиеш. Он должен быть справедливый во всем. Менә шушы справедливый имамны, справедливый начальникны Аллаһ Тәгалә үзенең күләгәсе астына ала. Вот ты мне нравишься, я тебе дам, а ты мне не нравишься, я тебе не дам, ты не из нашего рода түгел. Әйе, гадел, справедливость. Гаделлек бөтен эштә гаделлек булырга тиеш, чөнки Аллаһ Тәгалә гадел. Хәтта синең әгәр дә өч балаң бар икән, икеме яки дүртме балаң бар икән, син шушы балалар арасында да гаделлек күрсәтергә тиеш. Пәйгамбәребез әйтте, Фәгъдилү бәйнә әүлядикум. Берсен үптең икән, икенчесен дә үп. Берсенә бирдең икән, икенчесенә дә бир. Берсен мактадың икән, икенчесен дә макта. Әгәр дә берсенә кирәген бирдең икән, тегеләргә дә эләктер әзрәк. Теге за что дисә, булып за что дип аннан соң әйтеп. Әйе. Тәрбиялә, тәрбиялә шулай итеп балаларны. Гаделлек кирәк во всем. Соңыннан аннан соң 20 ел үткәч, ярты ел үткәч, 30 ел үткәч, әти исеңдәме, менә син аны күбрәк яраттың, шуның өчен я вас всех ненавижу дип әйтерлек булмасын. Әйе, андыйлар да бар. Балаларны тигез, балаларны да, туганнарны да, апа-сеңелләрне дә тигез күрергә кирәк. Бигрәк тә эшләгән җирдә, әгәр дә син хуҗа икән, кул астындагы булган кешеләрне тигезлек. Ва раҗулун нашаа фи гыйбадәтилләһ. Икенчесе, кечкенәдән үк, кечкенәдән үк Аллаһ тәрбиясе белән, дин белән тәрбияләгән бала. Әйе, с детства воспитывался в религии. Әдәп әхлакта, тәртиптә кечкенәдән үк кем тәрбияләде икән, аннан соң бернинди проблема булмый ул бала белән. Бер поговорка бар, надо в детстве рассказывать Господу, Богу, а ребенку надо рассказывать о Боге, чтобы потом под старости лет Богу не рассказывать о своем ребенке. Кечкенәдән үк балага Аллаһ турында сөйләргә кирәк. Зур үскәч бала Аллаһыга зарланып, менә ул балам тәртипсез дип әйтерлек булмасын. Шуның өчен бала кечкенәдән үк дин юлында тәрбияләнгән бала Аллаһның күләгәсе астына. Ва раҗулани тахабба лиллаһи ва тафаррака лиллаһи ва иҗтамаа алейһ. Ике кеше ир белән хатын булсын, ике ир булсын, ике хатын булсын, бер-берсен яраткан вакытта, бер-берсе белән дус булган вакытта Аллаһ ризалыгы өчен дус булырга тиешләр. Надо дружить ради Аллаха. Надо любить ради Аллаха, кто бы ни был. Если дружба не ради Аллаха, ради денег, ради там чего-то такого, то эта дружба когда-нибудь закончится. Аллаһ ризалыгы өчен булган дуслык, Аллаһ ризалыгы өчен булган мәхәббәт ул һәр вакытта озакка суза. Әгәр дә инде берсе динле булып, берсе динсез булып китсә, берсе намаз, икесе дә намаз укып, берсе намаздан качса, ул тегене үгетләргә тиеш. Алай түгел, кайт намазга. Бәхетсез буласың, тәүфиксыз буласың, кайт намазга. Юк, мин ташладым намазны. Бүген андыйлар бар, намазга мода итеп керәләр дә, яулыклар кияләр дә, әллә нинди суфиланып йөриләр дә, аннан соң карыйлар да, а тегендә блогер, монда блогерша өйрәтә, у тебя должно быть твое, свое пространство, зачем тебе тесть, зачем тебе теща, зачем тебе свекровь, и муж, муж обязан тебя кормить, муж обязан тебя это сделать, дип кыздырталар да, кемдер намазын да ташлый, яулыгын да сала. Аерылган вакытта да Аллаһ ризалыгы өчен аерылырга, яраткан вакытта да бер-берегез өчен Аллаһ ризалыгы өчен яратырга һәм җыелган вакытта да Аллаһ ризалыгы өчен җыелырга. Әгәр дә бер мәҗлестә, бер мәҗлестә, бер җыелышта, әгәр дә Аллаһ сүзе юк икән, дин юк икән, үгет-нәсихәт юк икән, ул мәҗлес буш. Казалось бы, все красиво, оформлено, красочно. Ә ул мәҗлестән соң кайтасың, и в душе пустота. Нинди мин яңалык алдым? Нинди файда алдым? Юк, акча гына туздырдым, вакытымны гына әрәм иттем, бернинди файда юк. Мин башка бармыйм ул мәҗлескә дип, лучше кайтырга. Чөнки синең ялгыз утыруың, одиночество лучше, нежели чем идти ненужные мәҗлесләргә. Ләкин яхшы мәҗлес булса, дин мәҗлесе булса, гыйлем мәҗлесе булса, үзең генә утырма, бар. Әгәр дә сезнең мәчетегездә ниндидер бер лекция икән, Ахшам белән ясига арасында бер галим килгән, бер хәзрәт килгән икән. Әйе, ташлагыз эшегезне. Ташлагыз хоккеегызны, футболыгызны, ташлагыз балыгыгызны. Килегез 45 минут ул. Шушы 45 минутта күпме гыйлем аласыз, күпме белмәгән әйберегезне беләсез, Аллаһ бәрәкәт бирә, күпме кешеләр белән күрешәсез, күпме үзегезгә файда җыясыз да, рәхәтләнеп, умиротворенный булып кайтасыз. Кара, әлхәмдүлилләһ, кара, күпме гыйлем алдым дип. Вә раҗулун дәгатһу имраату зату хасабин вә җамалин. Дүртенче кеше кем Аллаһының күләгәсе астында булачак, ул бер ир кеше. Яшь, матур, чибәр, бай, гайрәтле, дәрәҗәле, BMW, Mercedes машинда, әйе, бер иләнмәгән яшь кеше. Аны башка бер яшь кыз чакыра зинага. Прелюбодеяние. Бу моның, моның бөтен мөмкинчелекләре бар. У него есть все возможности. И машина, и квартира, и гостиница, все. Может, можно, может посадить, можно потом поговорить, и можно с ней остаться. Ул нәрсә ди? Юк, хәрам. Инни ахафуллаһа азза ва җәл, мин Аллаһ Тәгаләдән куркам. Мин кыямәттәге булган уттан куркам. Безнең арабызда никах юк, хәрам. Әгәр дә кемдер шушы вакытта мөмкинчелеге бар, матурлыгы бар, акчасы бар, шул вакытны сакланып калса, Аллаһ Тәгалә ул ирне, Аллаһ Тәгалә ул кызны, ул хатынны бәладән саклый торган була кыямәт көнендә. Вә раҗулун кальбуху вә раҗулун дәгаху Аллаһу халиян фаддат айнах. Бер кеше, менә әйттек бу кешеләрне, һәм җиденчесе бер ир кеше дәгаллаһу халиян. Бер үзе генә булган вакытта гайрәтле, таза, әлеге әйткәнчә такой брутальный, сильный, богатый мужчина, который никогда не плачет, который никогда не горюет, ни за что не переживает, Ә намаз укыган вакытта, сәҗдә кылган вакытта, Аллаһны искә төшергән вакытта, хаҗда булган вакытта, башка төрле изгелекләр эшләгән вакытта күзләреннән яшьләр чыга. Андый хәл булганы бармы сездә? Әгәр дә андый хәл булганы юк икән, Аллаһ Тәгаләдән менә куркып яки Аллаһның шушы нигъмәтенә шатланып җылаганыгыз юк икән, значит, менә монда безнең әзрәк кенә каткан камень. Әйе, әгәр дә бәндә Аллаһ ризалыгы өчен сәҗдә кылган вакытта дога кыла, Аллаһыдан сорый, балалары өчен, әнисе өчен, Өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган балалары өчен, үлгән балалары өчен Аллаһы Тәгаләдән, И Раббым, җәннәт бир аңар. И Раббым, гафу ит мине. И Раббым, гафу ит минем җәмәгатемне. И Раббым, әти-әниемә дөрес итеп тәрбия күрсәтә алмадым, мине шуның өчен гафу ит дип, адәм баласы җылап җибәрә икән, димәк, ул ышанычлы, не все кончено, значит. Менә шушы бәндәне Аллаһы Тәгалә үзенең күләгәсе астына ала. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, менә шушы динне өйрәнергә, шәригатьне белергә бүген бездә күпме мөмкинчелекләребез бар. Әлхәмдүлилләһ, моннан ничә 40-50 ел элек, әле әйткәнчә, бер мәдрәсә дә юк иде, бер Мәрҗани мәчете бар иде. Ә бүген почти һәрбер мәчетнең үзендә Бар яки официальный мәдрәсә, яки класслар. Кем укыйсы килсә, укый ала. Кайбер кешеләр заманында чат дошманнар аяк чалалар, э, нам мешают враги ислама дип әйтәләр иде. Ә бүген кая алар враги ислама? Юк алар. Бүген хуҗабыз, президентыбыз, рәисебез үзе мәчеткә килә. Премьер-министр әгәр дә мусульман булса мәчеткә килә. Шәһәр, шәһәр башлыклары, район башлыклары үзләре киләләр беренче булып мәчеткә. Әйе, кая дошманнар? Юк дошманнар. Пәйгамбәребез әйтте, Агда адуука нафсука аллати байна җәмбәйк. Иң зур дошман синең кем? Самый ярый твой враг это кто? Не тот, кто с мечом идет к тебе, а ике кабырга арасында булган шайтаның. Это шайтан, сатана, который сидит между твоими ребрами. Һәрвакыт сиңа э, наущает, һәрвакыт сиңа вәсвәсә сала. Эшләмә аны, әле яшь бит әле син. Картайгач барырсың. Картаябызмы, юкмы, әйтә алмыйбыз. Бирмә, нигә бирәсең син ул зәкәтеңне? Әнә тегендә лучше какой-нибудь бер клубка бир. Әйе, тегендә бир, монда бир, футболга бир ди. Юк. Шайтан һәрвакыт котырта. Бер изгелеккә чыктың икән, ихласланып, ихласланып, шуны эшлим Алла ризалыгы өчен дип чыктың икән, шайтан хатының кыяфәтендә үк килә. Балаларың кыяфәтендә үк килә. Нигә кирәк сиңа анда бирмә, нәрсә ди. Әйе. Ә күпме биргән саен Аллаһ Тәгалә бирә торган була. Ла янкусу малу мин садака. Пәйгамбәребез өч тапкыр кабатлап әйтте. Бер кайчан да сәдака бирү белән мал кимеми. Никогда Всевышний у тебя не, не убудет у тебя, если ты дашь милостыню. Хәтта син дә менә шуны, как говорится, надо испытать. Даже если у тебя нет, даже у тебя есть какие-то проблемы, даже если у тебя попал какие-то, в какое-то банкротство и не знаешь, как вылезти из этого положения, что надо делать? Әстәгъфируллаһ. И Раббым, гафу ит мине. Где-то я согрешил, где-то я неправильно сделал, где-то я переусердствовал в чем-то. Әйе, үзеңнән эзлә. Без эзлибез бухгалтердан эзлибез, теге конкурентлардан, тегеләрдән. Юк, үзебез дөрес эшләмәгәнбез каядыр. Әстәгъфируллаһ дип Аллаһ Тәгаләгә кайт та һәм сынап кара, биреп кара. Мохтаҗлар бар, ятимнәр бар, толлар бар, мохтаҗлар бар, ай, аяксызлар бар. Бүген СВОдан күпме кешеләр кайтты, аяксыз, кулсыз. Менә шуларны тап та шуларга бир. Пак син аңа биргәнче, бу яктан синең заместителең шалтыратып әйтә, иптәш начальник, теге акчалар килде, теге проблема чишелде. Мән кәнә фи хаҗәти ахихи, кән Аллаһу фи хаҗәтихи. Бер кеше туган кардәшенең хаҗәтен үтәсә, Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең хаҗәтен үти. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләр, әйе, әлхәмдүлилләһ, без мусулманнар. Әлхәмдүлилләһ, без рәхәтләнеп мәчеткә йөрибез. Кайбер мусулман илләрендә дә, кайбер гарәп илләрендә дә менә шушындый мөмкинчелек юк. В некоторых мусульманских арабских странах нет таких возможностей, как у нас здесь. Поэтому мы должны просить для наших руководителей. Үзебезнең хуҗаларыбыз өчен дә сорарга тиеш. И Раббым, аларга тәүфик бир, аларга сабырлык бир, аларга шушы эшләрендә көч бир, дәрт бир. Без аларга ничек кенә булса да ярдәм итә алмасмыз дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Мөхтәрәм газиз кардәшләр, мин Күбрәк сөйләдем бугай, ләкин нәрсә булса да сез тыңлап торгач сөйләдем инде, Аллаһның рәхмәте яусын. Әйе, без хәзер намаз укыйбыз, ике рәкәгать намаз укыйбыз. Намаз укыган вакытта